Xayrlı gün, hürmetli milletteşler. Bugün bizim stüdyomuzda qonaqlar, hürmetli qonaqlar. Indi Tatar estradasının legendar jırşısı, halkımızın süykülü jırşısı Elfiye apa Avzalovanың kızları Zülfiye hem Güzel hanımlar. Xayrlı gün sizge. Xayrlı günler. Mine bugünkü uçraşu şunday dolkınlandırgı uçraşu. Sizinle bilen söyleşu şunday rahat Elfiye apanın özün көрген kebek bulduk. Men Elfiye apаны şoqtay yıllar bilem, söyleşkenim de buldu, aralaşkanımız da buldu, uçraşular da uyuşturduk. Umumen mine dostlarcha münasebetde yaşadık, Allah'a şükür. Mine sizni көргәч, naq şunday hisler uyandı. Isen sağ kelip җиттегез, rahmat sizge. Sizge rahmat. Mine hazır siz şunday zor işler bilen yürüysiz. Elfiye apa ismindagi xalqaro festivalga hazırlık bara. İng birinci mine ol oktyabr ayında uzatırgan zor şora bizning. Elbette o zorlap, şovlap, gürlap uzashagına benim imanım kabil. Çünkü Elfiye apayның jırlары ol xalq көңелендә. Аны ulusu da, kişisi de mine hazırgi yaş buunda rahatlanıp tınglay alatırgan, jırlay alatırgan jırlar söylegan özünün repertuarına. Mine bugünkü uçrashuvibizda Elfiye apayның ruhuna dua bulup bara bersin. Mine nindi eni idi Elfiye apa? Ул шул хәтлек яхшы әни иде, чыннан әйтсәң. Ул үзе бик теге җебеп төшә торганда түгел иде. Строго, ничек әйтер инде, аның өчен иң башта үзе әйтә иде, самый главный, честный, дөрес әйтә торган кеше булырга тиешсез дип гел безне өйрәтте. Яхшы хозяйкалар булырга тиешсез, хатыннар, әниләр, әбиләр дип гел өйрәтеп торды инде безне. Ул бик ярата иде өйрәтергә, име гүзәл. Нәрсә дип әйтәләсең диләр? Әни үзе бик шундый ответственный кеше иде, и кешедән дә требовательный иде. Потом бик кешелекле иде. Менә урамда, допустим, без трамвайга утырып барабыз, и вдруг бер бала җылый башлый. Әнисе аны җуата алмый, әни килеп, аны сөйләндергән булып шулай иттереп, и бала шундук көлә башлый, сөйләшә башлый иде. Менә белми бит ул кешеләрне. Әби менәлми, допустим, автобуска ул аңа булышып мендерә иде. Менә гел кешелекле иде. Әнинең апасыннан калган балалар туйлар ясады, квартирлар обеспечить итте. Гел без аралашып яшәдек. Даже әйтим менә, минем әти белән бит айрылганнар бит инде алар. Алар туганнары белән, әти белән гел очрашып ашларга йөрделәр. Менә Корбан ашларында, особенно соңгы елларында, менә гел ничек шулай булгандыр, әти һәм әтинең туганнары белән гел бергә булдык. Аралашу барды. Аның хатыны да гафу итегез. Тәнзилә апа, балалары белән, аралашу. Мәрхүм инде, әти дә үлде инде. Тәнзилә апаның хатыны шундый тоже әзрәк әнигә дә ошаган, но әзрәк миңа да ошаган, характер буенча йомшаграк иде әнигә караганда. Аның белән бергә бакчаларга баралар иде, әни белән алмаларын Тәнзилә апа күтәреп килә иде үз бакчасыннан. Ну, күңелле яшәдек менә. Аллага шөкер. Аллага шөкер. Элфия апаның күңеле киң бит инде. Ул әле сезне генә түгел, ул бит туганның балаларын да карап үстергән кеше. Менә шуны эшли алган кеше, ул киң күңелле, олы җанлы кеше. Ә сезгә әни белән гастрольләргә чыгып китәргә туры килгән вакытлар булгандыр инде? Без бит Кайтып та кермәдек. Кайтып та кермәдек, дөрес әйтәсез. Бөтен сорыйлар инде, менә синең балачагың ничек булды? Сорыйлар инде, мен әйтәм, ничек булды? Исемле поездлар, автобуслар, тракторлар, хәзер әйтәм, теге җин грузовой машиналар, мотоцикллар даже коляска белән. Мен әйтәм, вот теге балачакны шуның белән ассоциация дип әйтәләр бит. Шуның белән искә төшә, ничек гел гастрольгә җирдек. Әзрәк балачактан инде ул. Аннары әзрәк үсә башлагач, мәктәпләр ниләр каникулда инде. Аннары уже теге подросток вакытта ул әйтә иде, былай гына җырып булмый, акча эшләргә кирәк, бар контрольга билетны җыртып торырсың шунда. Эштәшләргә. Бер кемне кертмә. Аңладым. Ну, естественно, анда миңа 10 тиен бирәләр. Мин әйтәм, 10 тиен бирделәр. Анда 100 кеше 10 тиенгә кертәм мин. Аннары концерттан соң, әни, менә миңа бирделәр 10 тиен.
Аларның акчалары юк, менә 10 тиен бирделәр, билет ала алмыйлар. Ну ярый инде, аннар әйтте, бу кызыйны Башка кылмасын. куйыгыз, но гел күзәтеп кенә торыгыз. Урын юк, кешеләр утырып, теге билетлар алган. Менә шундый гастрольный. Мин аның бригадасында эшләп тә 8 ел әни белән җырладым дим, йөрдем гастрольләргә сөйләүче буларак. Аннары бэк-вокал дип әйтәләр. Шулай итеп, шуңа күрә гастроль дигән әйбер не понаслышке дигән. Канга сиңгән инде. Сиңгән. Минем әйтәсем килә, Зөлфия әле бәләкәй иде, әни белән гастрольда. Хәзер Зөлфияның әни сәхнәдә, анда уже концерт башланды. Зөлфия җыклый. Менә гармонның була бит коробкасы. Кая җыклый Зөлфия, шуның эчендә җыклый Зөлфия. Ул бәләкәй иде. Анда даңгыр оркестр уйный, уже өйрәнгән. Җыкларга. Музыка тавышына да. Яннан соң Зөлфия заманында автобуслар уже булган, ә минем заманында автобуслар юк иде. Гастрольгә йөргәндә грузовой машина, әни кабинада, без оркестрлар белән өстә грузовой машина тотынып барабыз. Хәзер барып җитәбез авылга, төшәбез. Негр шикелле тиге тузан бит инде. Барасың, негр шикелле кап-карабыз. Шулай итеп, ну, булды шундый вакытлар менә. Яңгырлы, ниле яз вакытында особенно машина һәр әйләнәм дип шундый вакытлар булды. Куркыныч вакытлар. И бер мәлне ватылды бит хәзер жолда безнең грузовой машина. И шакырттылар трактор. А тракторның бортиклары менә мондай гына. Төялдек, авылдагы жоллар үзегез беләсез. Без әйтәбез, айтып җитсәк, алабыз, барып җитсәк, хәер бирер идек дибез. Шулай андый вакытларда. Ой, төрле вакытлар булды. Менә әнинең җырлыгы, менә талант, Әлфия апаның таланты сезгә бирелгәнме, менә җырлау сәләте? Әнигә ошыйды минем тембрлар, ул әйтә иде, синең бик ошаган минем белән тавышлар дип, без аның белән шуңа күрә дуэтларда җырладык. Бер запислары да юк. Калмаган. Бәлкем кемдәдер бардыр. Шуңа күрә эзләп карыйбыз, ала бирсә, мин инде бөтенсеннән сорадым. Но без икебез дуэтлар җырладык, мин подпевкада булдым. Минем кызлар бөтенесенең бар слухлары. Менә внучка минем әнинең беренче оныкчыгы. Аңа ничә яшь хәзер? Аңа 16 тула ала бирсә. Оныкчыкка 16 тула. 16 тула ала бирсә. Ева Хава исемле. Хаваның бик шундый матур тембры, шундый ки бар. Менә шулай итеп уйлыйбыз, ала бирсә. Бәлкем Әлфия апаның дәвамчысы. Менә гала концертка без аны чакырасыбыз килә. Алла бирсә. Теге дәвам итә әнинең наследиесе дигән сүз. Менә афишаны карыйм, бу бит инде бу тарихи афиша дип әйтергә кирәк менә бит. Бу 59-нчы 69-нчы 50 ел, 49 еллык чыккан афиша. Әлфия Авзалова атказанган тасырның атказанган артисткасы Әлфия Авзалова төрле дөнья халыклары җырларын җырлый. Менә ул вакытта җырларны өйрәнеп җырларга кирәк булган бит. Әйтмәгез дә. Ой, аны яшь булган, күпме җыр, күпме ки, күпме тел өйрәнергә кирәк булган вакытта, шуны җырлау өчен. Күбесе әйтәләр, менә 14 телдә җырлады дип. Без әни исән вакытта санадык. 17 телдә. Ну, әйтә, ярый инде миңа 14 дә җитә. Мин сәхнәдән 15 дип әйтәм. Теге болгарский һәм польский ансы санамагыз дип, шулай дип әйтә иде. Мәрхүмкәем. Ул бит Мәскәүдә укыды, Ирма Яунзында. Ул үзе Ирма Яунзын җырлаган 64 телдә. И ул шуның мәктәбенә Мәскәүгә эләкте. И Ирма Яунзын өйрәткән үзенең опытын передавать иткән инде. Тәҗрибәсен. Тәҗрибәсен. Менә и шул җырларны әни инде башкарды. Тырышкан, менә мин тыңлыйм, шушы альбомда, менә CD-да
Анда 100 жыр Әлфия Абзаловның, әйме? Мен әйтәсем килә, анда уникаль запислар бар. Кая әни жырлый корейша, анда үзбекчә, казакча, гарипчә, хинди. Менә хиндида тавышын бөтенләй икенче тавышы. Әни жырлый икән дип уйламассың. Әйтәйди әни, мин тырыштым подражать итәргә. Аларга подражать итәргә. Мен әйтәм, әни, үз тавышың белән җырласаң да бик матур булыр, чыгыр иде ул. Юк, анда менә мине өйрәттеләр. Именно шундый нюанс, шундый булырга тиеш дип манералары. Әйтегез, хәзер Әлфия апаның яшь вакыттагы бер җырын тыңлап китик тә, аннан сөйләшүне дәвам итәрбез. Kar yawa, hatırlatıp yemle maydışın, şomut şeşen otlan duayda, yürgen ileri kamur geçin. Şomut şeşen otlan duayda, yürgen ileri kamur geçin. Yolları şu işte ayrıldı türlü yaklarda Yaşılayla yirken güliste alıştırmam anı yaklarda Yaşılayla yirken güliste alıştırmam anı yaklarda Aralarda uzun yollar var Üterim de bir varmay Görüşürken nice yıllar var Nice güzel mısın sağınmay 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 Сөйләшүбез дәвам итә. Бүген бездә кунакта Әлфия апаның кызлары Гүзәл һәм Зөлфия Абзаловалар. Шулай дип әйтик әле, сезнең бит фамилиягыз Абзаловалар. Әле хәтерлим, мин бала вакытта мондый пластинкалар бар иде бит, инде шуны тыңлаганымны. Нәкъ менә Әлфия апаның шул җырларыннан торган пластинка бездә бар иде. Мин шуны бала килеп утырам да, куям да, әйләнә тегә биткәнче тыңлап утырам. Менә күңелдән, кичкенәдән кирип кала торган, күңелдә саклана торган тавыш, җырлары Әлфия апаның. Менә Алла бирсә, октябрь айында зур Әлфия апа исемендәге бәйгегә, фестивальгә дип әйтим инде, кайсы җирләрдән килерләр дип көтәсез? Аның белән эшләгән легендар шәхесләр башка эстрада сәхнәләрендә дә күп бит инде. Ну, көтәбез инде, ничек барып чыгыр, мин алдан әйтеп куеп булмый, әмма ләкин без күрәбез, ышанабыз, Алла биргән булса. Чит илдән киләчәкләр, шәхесләр, менә пока әйтәсем дә килми. Сер булып калсын, Әйе. Концертка килгәч күрәләр. Концертка килгәч. Ну, пока ничек әйтергә. Әлегә переговорлар сөйләшеп торабыз. Күбесе бит ничек вакытлары юк. Олы яшьтәгеләр дә бар бит инде, бит. Шуңа күрә менә тырышабыз инде ничектер. Менә Әлфия апа бер сәхнәдә кемнәр белән җырлаган? Яшь вакытта. Рус эстрадасында. Лев Лещенколар белән бер площадкада Кобзон мәрхүмкәем, Сафира Тару белән концертный зал Россиядә. Аннары Нани Бригвадзе, Людмила
Сенчина, хәзер әйтәм, бик күбесе белән җырлады ул бер площадкада. Бülbül Агылы, Палат Бülbül Агылы, Роза Римбаева, күбесе белән. Күбесе, ничек әйтим, ул аларны бик ярата иде, шундый шәхес итеп күрә иде. Ул әйтә иде, минем өчен ул бик зур бәхет, что мин шундый кешеләр белән. Кайберсе аннан яшьрәк иде. Әмма ләкин ул әйтә иде, урыс эстрадасы, Советлар Союзы эстрадасы, без бит элек бит бөтенебез Советлар Союзы иде. Урысмы син, татармы син, советский эстрада дигән сүз. Шуңа күрә бик шундый ничектер шатланып, шундый мактанып сөйли иде. Әлфия апайның битенә бу фестивальдә җырчылар да, биючеләр дә, шигырь сөйләүчеләр, сәнгать әсәр укучылар да катнашачак. Әлбәттә зур бәйге булачак, матур фестиваль булачак. Аны һәрбер кеше көтә торгандыр инде. Әлфия апаның теге җырларын, иҗатын үзен хөрмәт иткән, яраткан кеше һәрберсе ул әлбәттә пирамида бинасы ул бик зур түгел, мең генә кешене сыйдыра. Мин менә Болгар радиосы эшләде бит Әлфия апаны сагыну концерт. Нык дулкынландыргыч концерт булды инде ул. Аның теге ничек балачагы, ничек яшьлеге узганнары. Әлбәттә, ул һәрберебезнең күңелендә менә ул татар халкының легендар шәхесе. Әлфия апа. Менә шушындый эшләгәнегез өчен, шушындый матур аның әсәрләрен туплап чыгарганыгыз өчен, шушындый йөз җырын туплап халыкка тәкъдим иткәнегез өчен рәхмәт сезгә. Әлбәттә, бу эш дәвамлы булсын. Без әле Алла бирсә, менә бу фестивальдан соң кабат очрашачакбыз сезнең белән. Алла бирсә. Менә хатирәләрне яңадан уртаклашырга, тәэсирләр белән уртаклашырга. Сезгә бу эштә уңышлар телибез. Исән сау булыйк, аралашып торыйк. Әлфия апаның шушы иҗаты, рухы һәр вакытта күңелебездә булсын. Амин, шулай. Рәхмәт сезгә, үзегезгә бик зур рәхмәт. Рәхмәт. Бүген безнең студиябызда кунакта легендар җырчыбыз, яраткан җырчыбыз Әлфия апа Авзалованың кызлары Гүзәл һәм Зөлфия Авзаловалар булды. Әмин Гөлнар Шәйхи бүгенгә сезнең белән сау булашам.